Хәтер һәм ватанпәрвәрлек пошмагынышлы максатында мәктәп коллективы зур эш башкарган. Электрон базада Бөек Ватан сугышы һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар турындагы мәгълүмат тупланган. Махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булган авылдашларның да фотолары урнаштырылган пошмакта. Шараны ашып кунаклар иңелек пошмакка керүче кызыл лентаны кистеләр. Шарада район җитәкчелеге, мәктәп коллективы, махсус хәрби операциядә катнашучы егетләрнең әти-әниләре һәм якыннары катнашты. Яңа ясалган залда шараның тантаналы өлеше узды. То, как вы чтите своих героев, то, как вы сегодня здесь все оформили, и даже на кладбище, да, как вот эта аллея героев, которая есть, это большой пример для всего нашего района, для всех поселений, для нас самих. Район башлыгы Альберт Хуҗин махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булган Алексей Красенковның якыннарына аның бүләкләрен, махсус хәрби операциядә катнашучы һәм икенче дәрәҗәдәге хәрби батырлык медальләрен тапшырды. Шара барышында кунакларның чыгышлары да тыңланды. Пусть настанет скорее мир, и мы будем здесь гордиться теми, кто отдал за нашу счастливую жизнь свою жизнь. Русчуган авыл җирлеге башлыгы Альбина Басорина махсус хәрби операциягә җибәрү өчен ярдәм җыюда, шәмнәр ясауда актив катнашкан бер төркем волонтерларга авыл җирлегенең рәхмәт хатларын бирде. Мы не имеем права забыть тех солдат, которые погибли ради того, чтобы мы сейчас жили. Мы обязаны все помнить. Жизнь человека только миг в прибрежном времени Вселенной. И только в памяти живых она становится нетленной. Героям будем достойны проектына мәгълүматлар туплауда катнашкан актив укытучыларга район мәгариф идарәсенең, мәктәп дирекциясенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Наша местность – это родина героев. Начиная с Петра Богданкина, заканчивая сегодняшними участниками специальной военной операции. Абсолютное большинство из которых – это выпускники нашей школы. Шара ахырында кунаклар махсус хәрби операциядә һәлак булучылар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Аларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.